һәм Мөхәммәтшин Мубаракҗан Мөхәммәтшевич 1907 елда Куныр авылында туган. Сугышка кадәр ул тракторист булып эшләгән. 1941 елның 25 июнендә бабаем сугышка киткән һәм Ленинград өлкәсенә эләккән. 3 ай эчендә 30 мең солдат үтерелгән. Аларны күмеп өлгерә алмаганнар һәм күбесе сазлыкта ятып калган. Минем бабаем да шулар арасында булган. Фронттан хәбәрсез югалган дигән хат гаиләсе өчен бик зур кайгы булган. 2014 елның җәендә Мөхәммәтшин Мубаракҗан Мөхәммәтшевич дигән язылган медальонны табалар һәм безнең гаиләгә кайтарып бирәләр. 73 ел үткәннән соң бу безнең өчен бик зур көтелмәгән хәбәр булды. Без бабабызның кайда сугышканын һәм кайда үлгәнен ниһаять белдек.